Кыны Өзбеклар обществосы полтора сутки готовили, 24 саат пişirdik. Отборный budaydan. Бик тамлык чыкты деп ойлайм. Сүмелек үзбек халкының донлыклы ризыгы оны хуҗа бикелер тәүлек бу әзерлим. Татлы кайнатма, камыр ошлары, җиләк җимешләр. Бу сый нигъмәтләрне Нәүрүз өчен махсус пешерәләр. Язны каршы алу бәйрәмен Түбән Камның милли мәдәни җәмгыятьләре менә шундый мул табын корып каршы ала. Дуслык бәйрәмендә төрле милләт вәкилләре әзерләгән татлы ризыктан теләге булган һәркем авыз ите алды. Татар халкы кунакларны чәк-чәк белән сыйласа, үзбәк белән таҗиклар ачык утта пылау пешерде. Вахит Рәбимов үз рецепты белән уртаклаша. 6 килограмм ит кыздырып, аңа 10 килограмм кишер һәм дөге сала. Безнең улуг байрам Нәүрүз, инде аш пылау таярлаймыз. Инде ит, ишер, рис саламыз. Нәүрүз төрки халыкларының борынгы бәйрәме ул көн белән төн тигезләшкән вакытта билгеләп үтелә. Бу көнне кешеләр бер-берсенә изге теләкләр тели һәм рәхәтләнеп күңел ача. Бүгенге көндә безнең халыклар дуслыгы йортында 15 милли оешма бар. Шуларның инде теоретик халыкка кергәне 5. Шулар бүген инде 5 милли оешманың палаткаларын куеп, милли бәйрәмнәрен бүген уздырып узабыз. Хөрмәтле ватандашлар, шәһәрдәшләр, үзебезнең милләт халыклары, бүтән халыклардан рөхсәт итегез барыгызны да шушы яз бәйрәме, дуслык бәйрәме белән чын күңелдән котларга, сезгә исәнлек, саулык, татулык, байлык һәм инде менә шулай итеп бергә тату итеп, матур итеп, Ходай биргән тормышны бергә яшәргә насип булсын. Яхшы кайф телим. Исән сау булыйк, дус яшик, тату яшик. Аксакалар исеменнән шундый теләкләр. Дуслык бәйрәме концерт программасы белән үрелеп барды. Сәхнәдә җирле артистлар һәм иҗат коллективлары чыгыш ясады.